Хәйрәт көн исәмсез кадерле дуслар, мин Алсу Исмагыйлова, Тат Медиа акционерлык җәмгыятының социаль медиалар буенча директоры. Минем төп максатым безнең милли басмаларны, милли сайтларны, милли төркемнәрне социаль шәһәрләрдәге безнең аудиториягә, халыкка җиткерү һәм шулай җәелдерү, таныту. Бүген мин сезгә брендна тоныту компания Эзерлау турнасыりん. А бер мисалда күрсәтермен, бу эшне чөнки мисалда күрсәткәндә ул аңлаешлырак булыр сезгә. Күптән түгел без үзебезнең Tatmedia акционерлык җәмгыятендә менә шушындый китаплар чыгара башладык. "Китап-китап" инде диерсез, "мәтә китаплар, хәзерге заманда Татар китаплар укылмый торган заманда ни өчен Татар чи китапларга авылндыгыз?" диерсез. Әйдәгез башыннан ук башлыйк ни өчен татарча китепларны, шу татарча китепларны таныту мисалында мен сізге брендны таныту турында сөйлим. Әйтим әле, менә бу китап, ишанасызмы юкмы, менә бу китап 2000 тираж белән чыккан иде һәм 3 атнада сатылып бетте. Хәзерге вакытта татар китабы дигәндә ул бит инде кибетләрдә, әле ул кибетләрдә бөтен җирдә дә юк, кибетләрдә озак кына ята аудиторияны әйләне җәлеп итми бәлки шундый товарлар күз алдына килеп басадыр. Ләкин менә безнең очрак андый түгел. Ничек итеп без татар китабын аудиторияга җиткерә алдык һәм аудиторияга бушлай җиткерүне түгел, оны сатып алырга мәҗбүр итә алдык. Менә шул турда сөйләшәгә. Иң беренче бу идеяның ничек килгәнен әйтик. Безнең хәзерге вакытта Татарстанда һәм Татарстаннан читтә милли басмалар шығып келе. Әйтік, дәулетнікі болған газеталар қам журналар, қам дәуләтнікі болмаған газеталар журналар, шулай оқ милли сайтлар шылап килә, шулай оқ регионлар тотар газеталары шығып келе. Біз шулай оқ социал шылтарларды татар түркімлерін көзетті аларның барысында да татар тілі аудитория жиылған. Қам нәрсе көрсетті әбінің шушы көзетті татар тилле аудиторияга татар тилле контент керек. Әгәр дә ул кешеләр бүгенге көндә әле тотарча укуны, тотарча газета укуны, журнал укуны, сайтларын укуны һәм социаль шәһәрләрдә тотарча аралашуны ташламаганнар икән, димәк, ул кешеләр белән эшләргә була һәм ул кешеләргә яңа контент, яңа продуктлар тәкъдим итәргә кирәк. Һәм тотарча китаплар чыгара башлау идеясе менә шуннан килде. Затарчы китаплар дигәндә безнең бит Нитат медиа акционерлык җәмгыятендә журналлар чыгып килә һәм менә Казан утлары журналын күпләр беләдер. Казан утлары журналы ул инде дистә еллар буе чыгып килүче бик мәртәбәле журнал. Э, аның үз аудиториясе бар. Ул язылу буенча тарала. Күп мәдәр дәрәҗәдә ул шулай ук киосклар да, кибетләрдә сатыла. Ә менә китап брендын эшләү турында әле уйлаганнары булмаган. Шулай да редакциянең күптән инде хыялы булган китап чыгарып карау. Билгеле, Казан әдәби журнал, анда әдәби әсәрләр тупланып бара һәм иң яхшы үлгеләре әдәби әсәрләрнең нәкъ менә шушы редакция аша уза бүгенге көндә. Һәм әйтергә кирәк, анда бик зур хәзинә ята бүгенге көндә әдәби әсәрләр хәзинәсе. Шул хәзинәдән бер әсәрне алып, ул да булса Нәбирә Гыймаддинованың Уйламаган көнем юк повестен алып, беренче китапны шығарып карарга болдык. Әйдәгез менә бу урында туктап торыйм әле. Менә китапны шығарып карарга болдык. Әлбәттә, безнең күбебез ниндидер идеялар белән яна. Шуны эшләп карарга иде, моны эшләп карарга иде. Ләкин эшләп караганчы эшкә оқылы итеп тотынырга киңәш итәм. Идеяны барлыкка китерү һәм идеяны тормышка ашыру үзе бер зур эш булса, аны тоныту ул инде барлыкка килгән продуктны таныту ул мüğәен бер мишлә тә һәм күләмдәрәк эштер. Хәм шуған күрә бренд булдыруга алынганда, иң беренче шартта сез ойларға тиеш. Сезнең менә 100% ка бүлгәндә, көчигезнең 20% шушы брендны булдыруга китәчәк, ә 80% аны танытуга китергә тиеш. Күп ішрақта ялгышлык кылалар күбесе шундый бик яхшы продукт тудырар, бик яхшы бренд менә карап тора торган инде ләкин нинди аудиторияга эшләгәнен бу брендның кем өчен булдырганнарын аңлап бетермәгәннән соңыннан без күрәбез шундый юзык кашыдай проектлар танылмыш ята. Шулай булмасын өчен эшкә алынган ши ук без брендны кулланачак аудиторияны билгеләргә тиеш. Менә бу китап шурагында без брендны кулланачак аудиторияны ничек билгеләдек Иң беренче аласыз менә кагаз бите. Олас қағаз биті, есе компьютерға отырасыз, и озасыз, сізнің брендні аудитория ненде сифатларға ия бұларға тиеш. Міне етегіз, татар китабы мисалында, уйлап қорайық. Тотар китабын кімнар ұқырыды? Әлбетті, Тотар тілін білген аудитория. Әлбәттә китабы күші аудитория. Әлбәттә текстларны уқырға яратқан аудитория. Шынки қазір бит визуаллар да текстна, мәсәлән, яшьләр текстка бик тартылмый, алар видеоны ярата. А, монда инде текст яратучы аудитория кирәк иде. Монда кирәк татар телен тыгы камил белгән аудитория. Монда кирәк иде кагаз яраткан аудитория, чөнки без бит смартфонда да укый алабыз шул китапны. А, тагын нәрсә кирәк монда? Татар авторлары белән кызыксынган аудитория һәм текстлар гына түгел, менә әдәби әсәр укысы килгән аудитория. Шушы аудитория менә бу сифатларны язып чыкканнан соң, безгә менә шундый, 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 шундый аудитория керек. Э, ничек табарга ул аудиторияны? Һәм без аны ничек таптык бу аудиторияны? Ничек менә бу китапны без 3 атнада 2000 тиражны сатып иттердик соң. Монда инде икенче адымга күчәбез. Без билгеләдек сифатларны, без хәзер билгелибез шушыңа охшаш продуктларны. Менә шушы китапка шушы бізнің брендқа, ейсе сізнің брендқа ұқшаш продуктларыны білгілейсіз. Олар инде барлыққа келген бұларға мүмкін, әйі мә? Мәселен, мәне смартфон яратушылар әйтік, ярата приложенелар деп әйтеген дейм, да не Китап яратушылар нәрсе ярата? Әлбетті олар яраталар газеталар, журналлар, олар китаплар яраталар, укырга яраталар. Шуңа күрі біздің китапта та нәқ Мен шушының монтихи бер бәйләнешен табарга кирәк. Олайса, сез аудитория таба алмыйсыз, тилмирәшексез. Бу беренче карашка гади генә сөйләгәндә. мин үзем еш күзәтәм, продукт тудырылган, ләкин аудитория мәгълүм бетермәгәннәр. Кем өчен ясаган нәрсәң ди дип дигән шундый бер сорау туа. Охырдан инде іш эшләнгәннән соң. Шулай булмасын өчен сез бүтән нәрсәне алдан уйлагыз. Димәк, аудиторияны без эзләргә тиеш укучы татарлар арасыннан. Укучы татарлар арасыннан. Димәк, шул журнал укучылар бу китапны укыячак, газеталарны кызыксынып күзәтүчеләр китапны укыячак. татар авторлары белән кызыксынучылар укыячак, татар теленең сакланышы өчен борчылучылар, мугаен бу китапны укыячак. Менә шундый нәтиҗәгә килдек тә без бу китапны хәзер нинди ауди нинди белән танытканны мин сөйләрмен бераздан ә хәзер менә өченче адымга тукталыйк әле аудиторияның сыйфатларын билгеләдек шулай ук аудиторияның мөмкинлекләрен дә билгеләргә кирәк сыйфатларын билгеләгәннән соң һәм ул аудиторияның қойда тупланганнан соң тупланганын белгәннән соң без чираттагы адымга һәм ашыкладык аудитория китаптарына журналларына газетларына окуучу аудитория негізді татар тилли һәм ул негизде авылларда яши негизде авылларда район үзәкләрендә шушы районнарга караган авылларда яши һәм әйтергә кирәк авылда бит инде ничек дип әйтим халыкның матди хәлен фаразларга кирәк авылда яшәгән кешенең мәсәлән 500, 600, 700, 1000 сумга кітап алу мемкенлиги юк. Бар кубмадар улышшынын, ләкин кубшилаганы ки юк, а биз продукт шин продуктудыр абыз. алда шундай мақсат, куилды биз бу китапни мемкенкадар орзан ясарга тияш. Орзан. Мина киши уксын, іштайлиги біт ану узгарми, ану қо тытышлықта шыгарсаңда узгарми ану Рез ниндидер матур затлы сыйфатлы кагазды чыгарсаң да иштәлеге үзгәрми. Бик матур төслү фотолар белән чыгарсаң да иштәлеге үзгәрми. Ләкин ул затлырак булган саен, менә эшләнеше затлырак булган саен, аның бәясе арта. Ә безнең максат һәркем олырлык китап чыгару иде. Безнең максат 100 сумлык китап чыгару иде. Без менә аудиторияны соң Оның матди мөмкинлекләрен билгеләгәннән соң, әлбәттә, беренче кита 500 сум тора торган китап чыгара алмый идек. Чөнки ул тиге кибетләрдә, киштәләрдә тузан җыеп ятасы китап булыр иде. Шуңа күрә без типографияга барып, шушы китапның мөмкин булган арзан вариантын сонаттык. Кагазын эшләнешен на күрсәге сул юмшак Кагазы сифатсыз дип әйтеп булмый, кагаз, бик җайлы шрифт мене переплёт дибе итерәр мәле шулай карзанды переплет клей клеевый переплёт дибе итерә клей белән эшләнгән һәм менә шыннан да ул әле монда безнең киримдә кергән бурас шыннан да 100 сүгә төшәтергән китап булып чыкты шулай форматына ихтибар иттек формат форматында бу китапны кышы қошын һәм нинди шартларда укыр деген дигән сурау бердек зур, затлы, тышлы китабыны бит енді мәселен өзің білен транспорт қауылып болмай. Айтек, мұна бәлінетсіда қорауылда отырған опа, түнді сұң қысынан затлы китап шығарып оқымай ашық. Оңа керек, тілесен енді сұң қыға сұйатырған үшкенен китап. Хәм, о китапыны сұңынан кімгәдір биргеш, тігі жәл болмасын деп әйтегенде, ол югалса да кімгәдір бересің, күршеңә бирәсең укысын өчен ул кеше арасына китә югала һәм синаның синаны син аны бик жәлләмисең чөнки син аңа йөз сум түләгәнсең беренчедән икенчедән ул да шундый формат коллекцион түгел дип әйтик инде күргәзмәгә куя торган ниндер экземпляр түгел ирләрнең костюм кесәсенә сыя торган менә бу чыннан да шундый формат покетбук деп атала ул ирләрнең менә мондагы костюм кесәсенә эчтән куела костюм кесәсенә сыя шулай ук без уйладык сәяхәтчеләрне поезд барғанда, барганда, самолет барганда уксуннар деп. Бу бук кроссинг ишин бик яхшы вариант, мәселен, аэропортта да колдырып китер ишин, дедедер темир юл вакзаларында да колдырып уңайлы ишин, онгайлы формат деп уйладық. Хам, мене шушынды кисе форматында туқталдық. Покетбук. Бу енді біздің қозанылтылары журнал редакциясы, шулайықтат медиа акционерлік жамғияты жидекшілігі білен бірге ойланылған шынды бір вариант болды. Мында мозговой штурм нарсыз булмады әлбәтте. Шушы сыйфатларыны билгеләгәннән соң біз китапны шығардық. Бу китап шықты, аны Қозанлар журналы редакциясы әзірләде, редакцияләде, тикшерде корректурларын китап шыққанша біз тагын бер әйберне ойладық. Біз бу китапны шыққанша уқтан табашларга тееш. Китапны бастыру типографияда бүгінгі күнде, бүгінгі зоманша шортларда, бір ниша күнгіне, бір-икі күн ола. Димен, китап шыққан мәлге біздің аудиториянды азир болырға гатийш, оны кобул итарге. Уланы кытып тиеш, шул мэлде олг. Мэнэ біз китапны типографияга топшырабыз, уланы кутя башларгатийш, шул мэлден. Яғни, менә продуктның шунды киммэтін тудыру бара бу адым ниндидер теге хәтта күпмедер дәрәҗәдә дефицит тудыру бара чөнки біз әйттек бу тираж бу китап чикләнгән тираж белән чыга сез аңа бүген үк заказ бирә аласыз без белмибез ул китап ничә көндә сатылып бетәчәген ләкин бик тиз сотлы бетәргә мөмкин чөнки без шулай фаразлыйбыз әйтик шулай дип уйлағаннан соң аудиторияға біз білесізме аны қойсы мезгілдән таныта башладық Китап типографияға кіріп барған мезгілді. Китап типографияға тапшырылды. Біз автор білен әлемтәге кірдік. Автордан сұраштық. Китабығыз нәрсә тұрында, ненде аудиторияға тәқдем етер едігіз, ол кімлерге қызық болыр деп ойлайсыз. Сіздің геройларығыз ненде, ә геройларығыз нәрсә үшлей, ә нәрсісі білен қызық болыр сіздің бұл геройларығыз. Әне үшін кіші, мұна бұл геройларыған таңшырға тейш. Мұнда енді әлбетті масы көлемәғілімәт шаралар сіз Журналистлар, татар сайтлары, татар журналары желіп итілді. Олар автор Набира Гимадзенова блян интервью ойыштырды. Хам, бу интервью масы кулен мағлимэт шороларында шықты. Бурында урында сіз срау берге мемкінсіз. Сіз мағлимэт мемкіндиклар бар, сіз тат медия, сіз мағлимэт шороларығыз бар, сізге унайлыра актибитирге мемкінсіз. Мен шуна италам, ниша ел буя, милли матбугат чараларында эшләүче кеше буларак шуны әйтим милли матбугат чараларының әле бер генә тапкырда татар брендларына татар идеяларына каршы килгәне юк әгәр дә сезнең ниндидер идеягыз татар продукты татар бренды бар икән мәгълүмат чаралары сездән акча сорамый ул әйбер турында яңалык язар өчен яисә интервью ясар һәм әгәр дә менә хәзер тыңлыйсыз икән хәзер сезнең милли идеягыз бар икән сез аны ашырыгыз Хәм тотар журналистларын ярдәмгә чакырыгыз. Алар сезгә һич шиксез ярдәм итәчәк. Менә монда да без журналистларны ярдәмгә чакырдык. Алар автор белән сөйләштләр, интервью алдылар һәм китап типографиягә кирип барганда ук бу авторның комментарий дип әйтгәндә чыкты. Сез минем китапны укырга тиеш, чөнки анда шундый герой бар. Ул герой шулай итте. Бу китап гыйбрәтле, ул шундый-шундый сюжетта белән Бесме, без бунда деталлер да кирдик. Чинки, бу шунди якши китап, о би кизыклы, хазирги заман тераплерна туру килә сіз хазирги заман геройлары билен тонышырсыз, деп, тіге, гумуми сөзлер гена берсек, кише кизыклы болмайл. А біз герой билен тоныштырдык. Геройның исимен айттик. Онын кисқа шағына сюжетін, албетте, бутын сирлеріне ошмеши. Кисқа шағына сюжетін айттик. Кам китап бастырларға деп типографияға кирп Хәзер, э, 2нче көндә китапның китапны инде басалар дигән хабар килеп иршты типографиядан. Без смартфоннарыбызны тутып, менә гоп хадис смартфоннар бернинди дә тиге профессиональ фотоапарат яисә профессиональ камера тутып тул кереп киттек типографияга, китап басылып ята. Сезнең әгәр дә китапны күргәнегез бар икән, басылган ул шундый зур кагаз бетләрдә башта басыла, соңнан киселе. Һәм менә без шушы зур кагаз битләрдә басылган шушы китапны, аның мисле менә обложкасы тышлыгы бит инде күп-күп-күп тиге шул зур кагазда күп-күп-күп тышлыклар, шуларны фотога, видеоларга төшереп күрсәттек. Белесезме кайда? Район мәгълүмат чараларының сторисларында. Менә бу урында минем бу район матбугат чаралары турында аерым бер тукталып сөйлесем килә бренд таша ташак сіз сез бу лекцияны карыйсыз, сезгә ул кызыклы булырга мөмкин. Күп кеше бу мөмкинлек турында белми дип әйтик. Ничектер күзеннән ишкындыра. Реклама бирергә дигәндә традицион ниндидер зур платформалар, зур площадкалар турында уйлый. Ә сез уйлап карагыз әле, безнең бүгенге көндә Татарстанда күпме район бар? 50 якын район бар. Оларда 80-гә якын мәгълүмат чарасы бар бүгенге көндә. Бу авыл районнарын әйтәм мин. 80-гә якын мәгълүмат чарасы бар. Алар да реклама урнаштыру ул бүгенге көн бәйләре белән караганда бик арзан, бик арзан. Һәм әгәр дә сезнең бер сөйләнүдә бик зур аудиторияны кулаштырсагыз килә икән, сез һәр районның мәгълүмат чарасына мөрәҗәгать итегез әле. Аны тэгэ централизованно да эшләп була үзәкләштерелгән вариантта яисә инде һәрберсенә мәсәлән айрым алырга татар районнарын сорман, мүслим, әйтик актаныш шул якларга мәсәлән рекламагызны юнәлтә аласыз анда татар аудиториясы яши бездә татарлар яшәгән төбәкләрнең мәгълүмат чараларында шушы китапның басылып яткан видеосын күрсәттек сториста сторис енді инстаграмдағы сторис турында сөз бара, а һәм шуның білән біз қызықтырдық шунда оқ сториста біз кірттік опрос сұраштыру сіздің бұл китапны оқисыңыз келә ме оқыр едіңіз ме кіші келә деп жауап берді әйе әйе деп біз бүйтіп енді социаль шелтәрлердің мүмкіндіктерін қолдану дегенде оңлайсыздар нәрсе турында сөз бара, а әйе жоқ деп баса тұрған кнопка Мина шунда, айе, диган жоаплар куб келді. Мина бу китапну кисыгс келем, айе, жоаплар биг куб келді. Икенші кынны, инди, китап басылы битті, диган хабар келді бізге. Хам біз типографиядан китапны алып шыгып. Инди, мина шушлай тутып, кулга смартфонну алып мина бай, мина бай туп, брас ішталігін курсата-курсата видеолар чырдык. Хам шулаю, шушу мағлюмэт шараларынын сторисларына кирт Шулай итеп, китап тоныла башлады. Монда карагыз, без бир нинди дә кыйммәтле реклама платформалары кулланмадык. Ниндидер махсус рекламалар, таргетинглар кулланмадык. Зур заллар җыеп, зур шаралар уздырмадык оны таныту өчен. Бары тик матбугат шараларының Instagramдагы аккаунтларындагы, ВКонтакте аккаунтларында шушы китап турында мәгълүмат бердік. Хәм кешеләрдән сорадык. Сез күттегезме бу китапны? Укыйсыгыз киләме? Бар дик шул гына. Без аларга әйтмәдек. Бу китапны барыгыз, алыгыз, шуның кадәр сум түләгез, әйтмәдек. Без сорадык кына әле. Әле бар дик сорадык. Кешенең кызыксынуы бар икәнен күргәч, ул ұл, алдан планлаштырылган эш иде билгеле, тиге түгел, без Instagramда булдырдык инсталендинг. Инсталендинг. Ни өчен инсталендинг? Нәрсә ул? инста ол аккаунт аккаунтта бір туғыз минимум туғыз пост һәм бір ә, рәсемгә бір идеяға берләшкән оның аңа постлар өстәлмей оңа өстәлергә мөмкин ниндәйдер сторислар теге шапка профилі үзгәрергә мөмкин ләкин мына бу туғыз пост ул нишек кереп отырған бір бірнешек тә үзгәрмей шулай эшләп утыра дип әйтә. Ничек эшли на бу инсталендинг. Һәм ни өчен без, мәсәлән, интернет кибет ачмадык? Ни өчен без ниндидер махсус сайт ачмадык? Ни өчен без ниндидер кыйммәтле чаралар кулланмадык? Чөнки без бит алдан билгеләдек аудиторияның кайда булганы. Аудитория нигездә районнарда, нигездә авылларда, нигездә үзләренең район басмаларын укый, Ул район басмаларының Instagram аккаунтлары, вконтакте аккаунтлары, башка социаль сетләрдәге аккаунтлары бар. Димәк, кеше социаль сетләрдә утыра дигән нәтиҗәгә килдек без. Кеше бит аудитория, бу әллә кайны зисе юк. Чыгып базарда эзләп утырасы юк, аны уран буйлап эзлисе юк. Бер нинди кыйынлыгы да юк. әзер аудитория, әзер аккаунтларга тупланган. Безгә шул аккаунтларны кулланырга гына кирәк иде. Хәм сез дә ул аккаунтларны кулланасыз аңлатты менде ничек итеп рекламалар анда бик арзан тора шушылай итеп инсталендинг булдырдык инсталендинг булдырдык аккаунт китапхана ку деп атала казан утлары китапханасы сөзүнөн алынган ушундан соң район аккаунтларында тонутабыз мен бет инде бул китапты сураштырып чыктык бет инде кишиден сиздин окуйсуңуз келеби деп окуйсу келе деп жооп бердилер Біз баштадык эгерде китапты окуйсуңуз келе экен китапхана ку Ә китапхана ку аккаунтында анда инде бүтін мәғлүмәт тә бар иде. Китаптан қысқаша үзікләр, герой турында қысқаша мәғлүмәт, автор турында мәғлүмәт, китапның бәясе турында мәғлүмәт, китапны нишек заказ бергә дигән мәғлүмәт. Китапка заказ менә шушы аккаунтта алынды. Нигездә Онсында біз, без, білесізмі, біз бірінші кітаптығы қотлауландырмадық. Заказ беру үшін нендер телефонға да шолтыратырға керек Ө, қойдадыр язарға да керекмейді. Бардык күшүшү китапхана ку аккаунтынын тилесең инде пост астында плюс белгисине коюрга керек эди. Плюс белгиси койгон киши менен биздин менеджер Илим теге кирди, директ аша. Хәм китаптан эч эк алып булганын оготту. Шулай итеп, без районнарга заказлар тупладык. Мәсәлән, Сорман районынан 5 заказ булды. Озын Кай районыннан 5 заказ булды ди. Оршадан булды ди 15 заказ. Беренчедән шул заказларны тупладык. Икенчедән без шушы район аккаунтлар, район аккаунтлар дигәндә шул Инстаграмнардагы аккаунтлар турында сүз бара. Ә, район аккаунтларына да хәбәрләр урнаштырдык. Әгәр дә китапларны алырга телисез икән, рәхим итегез. Заявкагызны калдырыгыз. Мене шушы пост астында. Пост, мәсәлән, Орша аккаунтында чыга пост. Видео, китапны күрсәткән видео менә шулай итеп күрсәтәбез. Ошы бераз тышлыгын күрсәтәбез, ишен күрсәтәбез, автор турында мәгълүматын күрсәтәбез. Видео куябыз Instagramга. Кеше шул видео астында куя плюс. Бу инде заявка дип атала, соңыннан менеджерлар шушы кешеләр белән элемтәгә кирип, аларның заявкаларын кабул итә башлады. Шулай китап чыкканнан соң һәм менә шул эшне без бер көнчендә эшләп куйдык дип әйтигәндә, лендинг булдырдык, лендингны эшләтеп башладык, заявкалар килә башлады. Шул ук вакытта бөтен райондларның аккаунтларына заявкалар килә башлады. Бу заявкалар битендә хәзер күбее, инде 100 заявка, 200 заявка, 3 көн дигәндә анда бер 600 заявка. Әл ул яңа ел алды иди кышның бәлки ул мәсәкәт дә юк торды булады, ләкин юк, заявкалар бик күп булды. Плюслар күп булды, заявкалар килә турды ә, біз китапларны районнарға ұзата бардық ол аудиторияға торала барды һәм китапны алған һәр кеше нәрсә көрді деп ойлайсыз мына китапны алды нәрсә көрді соңғы битінде qr код мұнысын біз алдан ойладық соңғы биттегі qr код білән кіріп Бу китап шыққан шу ясалған qr код еді Бу хатта верстқаға қадар ясалған qr код еді Ул шул Instagramдагы постка илте, Instagramдагы ул пост астында китап турында фикер алышу бар. Ягъни безнең китапларны алган бөтен аудиторияның э, шундый мөмкинлеге булды, бер пост астында тупланып, шушы китап турында фикер алышу. QR код буенча кереләр фикер алышулар китап турында. Ул пост э, органика дип әйтәбез инде, ул постка берни таргетта кирәк түгел шункәндә комментарийлар жыйыла китап ошады йылы йылы уқыдым яисе анда китап ошо Мин мен яхшырак булыр деп күткән идем Мин бу китапны укып чыккандан соң анда әниемә бирдим күршимә бирдим без инде бүтүн авыл белән бу китапны укып чыктык шундай комментарийлар жыйыла башлады комментарийлар көбәйгән сайын без беләбез ул пост тоныла, аны социаль алгоритмнары үзләре таныта башлый ул избранныйга чыга избранныйдан аннары кешеләрнең башка кешеләрнең подписчик булмаган кешеләрнең аккаунтларында күренә башлый шулай итеп бында башланды партизанский маркетинг партизанский маркетинг ул оқша чыгармыйча әйбер сату деген сүз төрле төрле ысуллар бар партизанский маркетингтың мында уйларға керек мына бу биздин алдан уйланылган иди бу тат медиа жетекчилиги шамил садыковның идеясы булды qr код белән эшләү Һәм шулай итеп безнең беренче сату тиге дулкыны узды бит инде, без бит инде заявкалар кабул иттек, бер партияны узаттык. Безнең анда тагын берәр миңләп китап калды. Ул да бик тиз таралды. Бу фикер алышулар башланды китапны, чөнки 2 көндә укып чыгып була. Әле бу экран темпта укысаң, әгәр дә инде тиз-тиз укысаң, аны берничә сагатта укып бетереп була. Башланды фикер алышу, фикер алышуга кызыгып, кеше Бу китап кайемадан тагын заяфкар калдыра башлады. Китапханә кү акаунты бар бит инде, яңадан киреп плюслар куялар. Без дә клиентлар орта, біз заяфкарны эшкәртәбез, районнара китапларны зонатабыз, ягъни процесс бара, сату процессы бара. Партизанский маркетинг башланды, кеше инде шушы фикрга олышудан күре башлады. Китапны уқып, тиге хисләреңе яшра алмаган укучыларыбыз безгә элемтәгә кергәндә алар белән без башта директ атта аралаша идек, соңнан WhatsApp номерын алабыз. Чөнки соңнан бит әле безнең тагын китаплар чыкты. Алар дүртә ул хәзерге көндә. Шул ук инде 2нче, 3нче, 4нче китапларын тәкъдим итәр өчен без базаны җыя баштадык. База клиентов, клиентский база. Шулай җыела бит инде. Бер китапны укыган икән, ул икенчесен дә укыячак. Икенче, үшінші, дүртінші китапыны таныту енді көпке женгілерек болды. Хәм кішілер хисілерін ешір алмайшы бізге яза башладылар. Уқыдым, шынды шады, тағын бар мекен, икенші үліші шықмайма, тағын инде китапларығыз бар. Қой бірлері білен, шын-шынлап тігі әлімтәге кіріп, қаттырына фикір олыша башлап китап тұрында, өзі бізді оқыған бетінді. Бірінші кіші білен, әйбәткен адуслашып, мен оларға тәкъдим ясадым. Әйдәгез инстаграмларыгызга чыгып, сөйләгез китап турында. Менә укыдыгыз, сөйләгез шушы китап турында. Бу шулай партизанский маркетинг кеше шуннан да укыган һәм ул бу китап өчен авторга рәхмәтле. Ул бу китап өчен нәшриәткә рәхмәтле. Ул бу китап өчен татмедияга рәхмәтле, редакцияга рәхмәтле. Һәм ул рәхмәт йөзеннән әлбәттә ризалашты, үзенең аккаунтында чыгып, кемдер анда сторис та кемдер пост итеп видеода да сөйләде. Менә китапны тотып, кызлар, бу шундый яхшы китап укыдым, мин сезгә тәкъдим итәм, киңәш итәм. Анда шундый шундый сюжет, ләкин мин сезгә сюжетын сөйләп бетермим дия дия. Хәтта менә кайбер кешеләрнең шундый сәләте ачылды, сату сәләте. Аларны карыйсың, хәтта үзең укыган булсаң да яңадан укыс килә башлый. Шундый сәләтле безнең укучыларыбыз ачылып китте. Оларның шушы видеоларын біз алып, яңадан шушу ә, район аккаунтларында тораттық. Сторисқа қойдық, яйса постқа қойдық. Һәм тагын бер дулкын барлыкка килде. Безнең китапларны инде сорап, безнең инде сатылатырган китаплар да бетте. Ул 2000 тираж тиз сатылды да бит инде. Иш дигәндә сатып бетердек. Әлегә кадәр менә шушы китапны излиләр. Безнең инде тираж сатылып беткән. Ул минем шәхси китап. Мин бүген хәтта шушы лекцияга алып килергә. Китап таба алмадым. Бу инде иден алып келдем бу китапны, чөнки менсе үземники. Бик күңеллегене хәрәкәт барлыкка килде. Китап белән кызык сынучылар аннары без битареон тонтабыз серия дип. Кин, Казан утлары китап карасыз сериясе, серия булгач үзеңне бер китап белән генә şekләнми? Тагын беренче китап чыгышачак. дүрт китап чыкты. Һәм киши күтә 5 6-нчысын инде төгәл шәхси WhatsApp-ымны да бирдем. Шәхсен 1000 адай язалар редакцияга да язалар, авторларга да язалар. Ә менә бу китапны никах китабын, бу безнең шул серияның 3нче китабы. Бу автор Башкортстаннан һәм ул аның 1нче китабы. Ул инде ул яштагы абый Исамуддин Исмагыйлев бик күркем телле автор, шуннан да халыкчан, шул кадәрле халыкчан әсәр. Без ул авторны Казанга чакырып, зур аудитория шушы китабы турында сураштык презентациясын уздырдык деп айтыйк ул бик кызыклы язмышлы кіші һәм китап автобиографик элементлар белән афган сугышы турында уқырға кеңәш итәм енді шундай алымнарын да күрсәтә башладык чөнки менә набира ғимадинова ул автор ә исмағиловны уқушылар әлі білмей шулай ақ менә безнең кәрим қора деген авторның китабы шықты. Шулай оқушылар білмей. Әни қадарлы уңышлы, ненде қызықлы китап шықты. Желеклі олан деп аталамына кешегіне сатуга шықты, сатыла башлады. Әкіріне башқа олымларында кіртәбіз китапларын тонуту үшін. Шулай оқ, мұна инде енді тігі жіктіп әйтек дұлқын білін кетті. Қазір енді біз еңа плащатқылар, еңа платформаларда ұзлейбіз. Интернет кебіткеді қойдық, китап кебітлеріне қойдық китапларына район редакцияләрдә алдылар үзләренә укучылар килә, мәсәлән, китап укыйлар. Китап сорап алалар. Укучылар килә газета алырга, китапны да алып китәләр. Безнең бит китап чыгара башлауның да төп максаты менә тиге төптән уйлаганда нәрсә? Укучы аудитория татар халкында берәү генә. Менә ул бер аудитория, ул тупланган һәм бүгенгендә без нәрсә күрәбез? Басма матбугатны укучылар саны кими. Ләкин аның булган соқлап калырга кирәк. Ә китап укыган кеше ул журналда укыячак. Ул газетада укыячак. Менә шу нисбәттән караганда, шушы төрле-төрле продуктларның бірге бәйләнгән булуы һәм бер аудиторияга тәкъдим ителүе монтиқи яктан оклангандыр. Һәм сез моны аңлыйсыздар. Менә партизанский маркетинг дигәндә минем тагын нәрсәгә ихтибар итәсем килә. Нигезде мен тотар аудиториясы белән эшлим. Хәм шуны әйтә алам, тотар аудиториясының үзенчәлеге шунда ул тотар тотып карамыйча ышанмый дип әйтә дигәндә, менә шын шындап шулай ул. Шуңа күрә тотар маркетингында эшли алымнар тәкъдим итү, бер-береңә киңәш бирү рәвешендә. Менә күршим кулланып караган, мин дә кулланам. Күршим эшләгән, мин эшлим. Шуның инде ок күндәшү дип әйтим мы соң инде күндәшү бар менә шушы сыйфатларны аудиториянын шушы сыйфатларын брендны танытууда кулланырга була мен менә бір өлүшүн айттым инде шығап чыгып сүйлөдүлөр деп эйиме мәселен ауылда беш киши окуса кулган онда 60 кешенең үксе килә башлый ук китап. Гەرчә ул китапны күптән куллана алмаган булса да, чөнки нисегә 5 кеше укыган, ә менә минем генә укымый чыкган дигән шундый бер психологиясында шундый бер үзенчәлек бар. Һәм аны бик яхшы мәгънәдә, яхшы ниетләр белән кулланып була. Анар тагын бер әйбер бар, мен аны күптән күзәтәм, бик күп татар проектларында да барыл, ул мен көзәтелә. Менә бренд булдырабыз һәм үзебез үзебезгә шул брендка суклана башлыйбыз. Менә мәсәлән, нәрсәдер иштәрдек һәм шуны кат-кат, قары-قары диге үз قозаныбызда койныйбыз, үзебезгә сукланабыз. Менә без шунда китап чыгарыдык, шунда әйбәт, шундый нәшриятте дия-дия. Ә ул беренче ширатта гади генә әйтәп аудиторияга тәкъдим итергә кирәк. Менә ни кадәр гади итеп тәкъдим итәсез татар аудиториясына, ул шуны кадәр гади итеп ярата. Әгәр дә сез суклана-суклана, аны ниндидер купшылыкка, затлылыкка төрсәгез, яисә ул безнең рекламабыз матур булсын дип, ниндидер яхшы фотографиялы, матур шрифтлы, шундый супер супер-супер ниндидер роликлар төшерә башласагыз, баннерлар тәкъдим итә башласагыз, Ө, totар, бік, бұларақ, нишіктір, бұ, үшін деген, ә, татар халкы бик тыйнак халык буларак ничектер бу минем өчен түгел дигән ә, нәтиҗәгә килә. Мин шуны күзәтәм. Менә артык купшылыкны, зотлылықны рекламада сөйми. Ничектер без гади кешеләр, менә күзәткәнегез бар микән? Купшырак, затлырак әйбер тәкъдим иткән саен татар халкының бер сүзе бар. Без гади кешеләр инде. Без бит инде авыл кешеләре. Бу шундый тиге оклану формасындагы Индидер орала шу китә. Шынында бу комплекс дип әйтим мен дә, ул сыйфат мы инде шундый менталитет үзенчәлеге мо, мин тиге психологиягә кирип китә алмыйм, ләкин менә шул дәрәҗәгә җиткермәскә кирәк. Кишене ничектер үзен шушы продукт белән чагыштырганда, шушы бренд белән чагыштырганда үзен ким итеп туюга китермәскә кирәк хәлне. Әгәр дә ул ничектер кимсенеп үзен шушы әйберден кимрәк итеп тыя башлый икән кимсенә башлый икән сезнең бу брендыгыз аудиторияга таралмаячак әгәр дә менә күзәткән булсагыз район газеталарын укысагыз анда рекламалар хоп гади рекламалар эшли мәсәлән анда каз бәпкәләрне сатам шул ук очракта менә үч үч белән сатам текст һәм телефон номеры Әгәр дә инде сүз шу казбап келәрне сатам дигән игълан янында матур шрифтлар белән, матур банер белән шундый казбап келәрне ясап куйсагыз, сезнең ул ұл телефонга телефонға менә чыклар. Беренчедән, кышы күрә, монсы гадый, монсы катлаулы инде дир тигез затлы, затлы. Зотлы икән, киммәти инде ул безнең өчен түгел. Менә безнең өчен. Монда да не кашунди ситуация болды, да, бизнен китаплар блен. Мене кши куре, бу гади, гади кенен куре, гади китап. Юмшак тшла. Кушлер укан, кушлер да гади кушлер. Туганнар нар укан, олар да гади кушлер. Хам шул гади лекка кизга Бу бизнен шей кенди кене юрне, бизнен шей, олша, гади лек блен. Тотар аудиториясы, нәк менә тотар телле авыл аудиториясы дип әйтәм инде. Мин монда шәһәр аудиториясы, шәһәрнең продвинуты яшьләр турында сөйләмим, мин сөйлим безнең авылларда яшәгән тотар телле аудитория турында. Менә шу шуга дилеккә басым ясагыз дип киңәш бирәсем килә. Гадилеккә басым ясаган сайын, сезнең эшегез яхшырак барачак. Тагын, тагын бер әйбер, детальләр. Брендны тоныткан да детальләргә игътибар кирәк мәсәлән без менә кайбер татар нәшриәтләре дип әйтик инде китап чыгара һәм сөйли башлый нәшриәт ул шундый зур тарихлы безнең нәшриәт ол бик яхшы авторлар белән эшли бездә йылына фәлән йөз китап чыга ләкин гади укучыга бу мәгълүмәт нәрсә өчен кирәк

эзләргә кирәк. А нинди генә бренд булдырсагыз да, китапмы, башка төрле брендмы, башка төрле проектмы, һәр вакыт анда эмоция эзләгез. Эмоция булдырсагыз, шул эмоцияны чыгара алсагыз проектыгыздан, детальнә китереп чыгара алсагыз, ул йөрәктән йөрәккә барып җиткән кебек сезнең аудиториягызга да барып җитәчәк. Чөнки эмоция ул һәр вакыт кешегә барып җитә. Битараф булмаган тиге кешегә, яхшы кешегә дип яхшы кешегә, стандарт кешегә дип әйтик, эмоция һәр барып җитә. Шуңа брендны һәр вакыт эмоцияга өтөргә кирәк әйнде тотар аудиториясе турында сөйләшкәндә, кешелеклелек сыйфатларына төрергә кирәк дип әйтер идем. Хәтта менә китапны сатканда да, беләсезме? Менә заявка кабул итәбез, опалардан килә бит инде Шул опалар, алар аралашуга сусалган. Оларның бу китапны бездән тиге курыгына әйтеп, менә акчасын түләп алып калмыйча, аларның суыннан рәхмәт сүзендә җиткерәсе килә. Аларга андый мөмкинлек тә бергә кирәк. Э, аларның бу китапның сюжеты турында фикер дә алышасы килә. Андый мөмкинлек тә бергә кирәк. Хәм брендларгә караганда да нәкъ шулай. Соңыннан кишләр сезгә рәхмәт әйтерлек булсын. Сез кишләргә якын булыгыз. Э, сез ярагаймагыз. Үзегездән йолдыз ясамагыз. Инде тиге патша короналары кияргә кирәк түгел. Татар аудиториясы белән эшләгәндә мөмкин кадәр гади булырга кирәк. Менә шуны әйтәсем килә.